Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе тәкъдим итә. Габдулла Тукай. Исемдә калганнар. Моноспектакль. Әсәрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укый. Сүз башы. Бу исемдә калганнарны язуыма башлыча сәбәп берничә нәширнең миннән тәрҗемәи хәлемне язып бирергә үтенүләре булды. Мин аларга туганымнан алып хәзерге яшемә кадәрле тәрҗемәи хәлемне кыска гына рәвештә язып бирү ниятиyle кулыма каләм алган идем. Әллә ничек сүз озынга китте. Минем гомерем укучылар күрерләр, шактый ямсыз, шактый караңгы, шуның белән бергә кызык кына үткән булганга, яза башлагач исемдә калганнарның һәммәсен язасым килде. Шунлыктан Уральскийга килеп җиткәнемә кадәр кичергән хәлләр илә аннан соң хәзер шушы юлларны язып утырган вакытыма кадәрге башыма килгәннәрне икесен ике китап итеп чыгарырга мәгъкүл күрелде. Габдулла Тукай, 29 сентябрь 1909 ел. Минем атам Мөхәммәд Гариф Кушлавыч авылында Мөхәммәд Галим исемле мулланың углы булып, 14-15 яшьләрендә Кышкар мәдрәсәсенә китеп, анда укып тамам итәргә гадәттән ничә ел кирәк булган булса, шул кадәр торып, карт атасы тере вакытта ук авылымыз Кушлавычка кайтып, мулла булмыштыр. Мулла булгач та өйләндеке бер җәмәгате илә берничә генә еллар торгач, җәмәгате вафат булып, bir ир вә bir кыз баласы калмыштыр. Моннан соңра атам икенче мәртәбә өйләнүе уларак 3 еллык кариясы Зиннәтулла хәзрәтнең Мәмдүдә исемле кызыны, минем анамны алмыштыр. Анам илә 1 ел ярым кадәр торгач, беренче бала уларак мин дөньяга килгәнмен. Минем туганыма 5 ай заман үткәч, атам аз гына вакыт авырып, дөнья куймыштыр. Тыл калган анам янында мин берничә вакыт торгач, анам мине авылымыздагы Шәрифә исемле бер фәкыйрә карчыкка вакытлыча асрарга биреп калдырып, үзе Сасна авылы имамына кияүгә чыкмыштыр. Бу вакыт атамның атанасы бабай вә әби күптән вафат булып, авылда башка туганнарым булмаганлыктан, мин бу карчык ханәсендә кадерсез, артык бер бала булганлыктан, ул мин әлбәттә тәрбияләмәгән. Тәрбияләү түгел, яшь балаларның иң мохтаҗ булдыклары ачык йөзне дә күрсәтмәгән. Мин үзем ул карчыкта үткән заманның ничеклеген белмим. Ул вакыт мин 2-2,5 яшымда гына булганмын дип уйлыйм. Хәзер авылда минем сабый вакытымны күргән карчык вә хатыннар тәрбияче карчыгымның минем илә бик начар мөгамәләдә булганлыгын үземә хикаят итәләр. Мин кыш көннәрендә төнлә ялан аяк, күлмәкчән көенчә тышка чыгам икән дә, бераздан өйгә кермәкче булып ишеккә киләм икән. Кыш көне авыл избаларының ишекләрен ачмак балага түгел, шактый үсмер кешегә дә мәшәкать вә көч булганлыктан, табигый, мин ишекне ача алмыйм. Вә ишек төбендә аякларым бозга ябышып катканча көтеп торам икән. Кирәйдә килмешәк, кадалмыйсың да бит ичмасам. Мин бу карчыкта торган арада, анам да теге муллага үзләшеп җиткән булырга кирәк. Ул бер вакыт мине
үз янына Саснага алдырырга атлар җибәрткән. Мине бу атлар, әлбәттә, Саснага алып киткәннәр. Мин әле хәзер дә атта утырып Саснага барганымны, үземне бер киң вә рәхәт галәмдә хис иткәнемне, юлда барганда күз алдымда әллә нинди нурлар уйнаганын онытмаган шикелле булам. Саснага барып җиткәнмен. Ничек, ни рәвеш бардым, мине кемнәр каршылады, анысын белмим. Ләкин үги ятиемнең мине сөюе, миңа чәй янында кәрәзле балны ак күмәчкә ягып бирүе, минем шунда куанганым 5 минутлык төш шикеллегенә әле дә булса хәтеремдә. Ләкин бу рәхәт бик озакка бармаган. Минем анам бу муллада 1 ел кадәрме күпмедер торгач, белмим, ниндидер авырудан вафат булган. Әнкәмнең җеназасын күтәреп алып киткәннәрен сизгәч, ялан аяк, ялан баш хәлемдә капка астыннан үкереп җылый-җылый йөгереп чыгып, әнкәйне кайтарыгыз, әнкәйне бирегез дип шактый гына җир мәет күтәрүчеләрдән калмый барганым әле дә истә. Әни дә үлгәч, мин бөтенләй ятим булып җиткәнгә, мин бу Сасна мулласы өендә дә сыймаганга, ул мулла мине Өчиле авылында анамның атасы булган бабайга кайтарып биргән. Минем анамның анасы булган үз әбием әни кыз чактык үлгән булганга, бабай кайсы мулладандыр тол калган бер хатынны аңа ярып килгән 6 баласы илә алган булган. Өчиле авылы, исеменнән дә мәгълүм, бик кечкенә вә ярлы бер авыл булганга, шуның өстенә мин ятим калган елларда ул тарафларда каты ачлык булганга, бабайның көн күрмеше гаять начар булган. Менә шул фәкыйр вә шуның өстенә әллә ничә авызлы булган семья эченә мин ятим бала булып килеп кергәнмен. Үги әбинең 6 күгәрченнәре эчендә мин бер шәүкә булганга, мине җыласам юатучы, иркәләним дисәм сөюче, ашыйсым эчәсем килсә кызганучы бер дә булмаган. Мине иткәннәр дә, төрткәннәр. Бу семья эчендә фәкыйрлек шул дәрәҗәгә җиткән булырга кирәк ки, мин бабайның күрше байрак авыллардан икмәк сыныклары теләнеп алып кайтканын хәтерлим. Мин монда торганда чәчәк белән дә авырганмын, башка әллә нинди хәстәлекләр дә күргәнмен, тәмам зәгыйфләнгәнмен. Бу гаиләдә һәммәсе, бер җитеп килә торган Саҗидә исемле кыздан башкасы, минем авыруыма ичмасам чәнчелсә бер тамак кимер иде дип кенә караганнар. Саҗидә апайның үги әбидән яшереп кенә мине юатканын вә сөйгәнен, әби килә башлагач та минем белән эше юк кеше шикелле үзенә икенче кыяфәт биргәнен һаман хәтеремдә саклыйм. Менә шул вакыттан бирле ул апа минем күңелемә фәрештә булып утырганда калган. Күңелем аны уйлый башлады исә, хәзер күземә ап-ак саф бер фәрештә күренә. Ни күрсәм дә күргәнмен, ни булса да булган, һәр ничек мин бу семьяга сыймаганмын. Бер көнне бабай үги әбинең киңәшилә булырга кирәк, авылымыздан Казанга бара торган бер ямшиккә мине утыртып, Казанга озаткан. Асрамага бала бирәм, кем ала? Асрамага бала бирәм, кем ала? Ямшик Казанга килеп җиткәч, безнең авыл Казаннан 60 кына чакрым, печән базарында асрарга бала бирәм, кем ала дип кычкырып йөргәндә,
халык арасыннан бер кеше чыгып, мине ямщиктан алган. Ул мине мөддәтсез бер асрау бала итеп өенә алып кайткан. Мин монда торганымны ярты йомык күз белән генә күргән шикелле булам. Мәсәлән, бер вакыт әллә нинди авырудан күзем авырган вакытта мине бер карчыкка алып барганнарын, ул минем күзгә шикәр салганын, үземнең салдыртмаска азапланганымны, тартышканымны беләм. Бу яңа ата-анамның хәлендән бераз язып китим әле. Миңа әти булганы Мөхәммәд Вали исемле булып, әни булганы Газизә исемле иде. Торулары Яңа Бистәдә иде. Әти талчыкта сату итәме, әллә тиреши идеме шунда, анысын яхшы белмим. Әни бер дә армый-талмый байларга кәләпүш эшләп чыгара иде. Әни печән базарына кәләпүш чыгарганда, яки бер хезмәт илә байларның өенә барганда, кайвакыт мине дә ияртеп баргалы иде. Мин байлар йорт иченең матурлыгыны, идәннән түшәмгә кадәр торган зур көзгеләрен, ширкәү кеби суга торган сәгатьләрен вә сандык кадәр зур органнарын күреп, буларны оҗмахта торалар кеби уйлый идем. Бер вакыт шулай байларга барганда, ишек алдында әллә нинди зиннәтле вә алтын койрыгын кояшка каршы ялтыратып йөргән тависты күреп, бигрәк тә сыкландым. Бу ата-анам икесе дә эш кешеләре булдыкларыннан, монда миңа ач торырга тугры килми иде. Кайчакта әни белән Ташаяк базарына барып, андагы уенчык базарларына кызыгып вә самокатларда шатланып агач атларга атланган малайларны карап, көнләшеп тора идем. Мин дә атланыр идем. Акчам юк, әнидән сорарга куркам. Ул үзе белеп бирми иде. Шулай итеп, мин кеше рәхәтенә генә кызыгып кайта идем. Аннан соң җәй көне ике бистә арасындагы яшел үлән өстендә малайлар илә каз җыннары куып йөргәнемне, аргач хан мәсҗиденә юнәлеп ятып, чирәмдә ял иткәнемне бер дә онытмыйм. Мин бу ата-анамда 2 елмы күпмедер торгач, әти дә, әни дә икесе бер юлы авырый башлаганнар. Алар үзләренең үләчәкләреннән куркып, без үлсәк бу бала кем кулына кала? Ичмасам авылына озатыйк дип, теге мине Казанга китергән ямщикны табып, мине янәдән аңар утыртып, Өчил авылына җибәргәннәр. Инде миннән мәңгелеккә кытылдык дип уйлаган бу семьяның мине ничек каршы алганлыкларын уйлап белергә мөмкин. Мин кайтып бераз торгач та, әби белән бабай инде мине шәһәргә җибәрүдән өмид кисеп, кайда булса да бер чит авылга асрарга бирергә уйлашканнар. Булар Өчилгә килгән һәр бер чит авыл кешесенә үзләрендә асрарга бирергә бер ятим бала барлыгын сөйләгәннәр. Шулай мәшәкатьләнә торгач, Кырлай исемле бездән 7 генә чакрым авылдан Сәгъди исемле бер ир баласыз кеше килеп, мине үзенә алып киткән. Бабайлар өеннән чыгып, Сәгъди абзыйның арбасына менеп утырдым. Бабай белән әби Сәгъди абзыйдан яхшысын гына булырга кирәк, мине озатырга чыктылар. Тагы да минем китүемне кызык күргән ялан аяклы малайлар да арба тирәсендә җөгергәләп йөриләр иде. Арба кузгалды. Сәгъди абзый белән без янәшә утырып киттек. Мин ачык йөзләрне бик күптән күрмәгәнгә күрә, ишемнән бик шатлана идем. Бу вакыт җәйнең матур шаклары булганга, әтрафтагы яшел чирәмнәр вә урманнар,
Артык иссе булмыйча үзенең нурлары белән сөеп кенә торган кояш икенче яктан тагы рәхәтләндерәләр иде. Ниһаять, Кырлайга барып кердек. Сәгъди абзыйның йорты басу капкасыннан кергәч күп ерак түгел икән. Аз гына баргач, коймасы читәннән булган тәбәнәк кенә салам түбәле бер өйгә тукталдык. Тур, малкай. Кайтып җиттек. Әнкәсе, улыңны каршы ал. Юлда Сәгъди абзый әйткәнчә, чыннан да минем әни каршы чыккан икән. Ул капканы ачты, мине ачык йөз илә каршы алып, арбадан күтәреп төшереп, өйгә дә алып керде. Хатын, бар балага катык белән ипи китереп бир. Әни дә тиз генә баздан катык алып менеп, миңа зур гына икмәк телеменең яртысын тоттырды. Мин исә Казаннан кайтканнан бирле җүнләп аш йөзен күрмәгәнгә күрә, бик тәмләп икмәк белән катыкны ялт иттердем. Тамак туйгач, әнинең рөхсәте илә урамга чыктым. Мин анда чыгып, адашудан куркып, артыма карый-карый гына барадыр идем. Менә бер заман тирә-ягымны әллә кайдан килеп чыккан авыл малайлары сарып алдылар. Алар һәр көн авылның бер башыннан бер башына йөгереп йөреп тә, бу көнгә кадәр мине күрмәгәнгә, аннан соң минем өстемдә Казаннан киеп кайткан каюлы ситса күлмәк, башымда да мине өчилегә кире җибәрер алдыннан әнинең миңа сагынмалык булсын дип төрле төсле хәтфәләрдән кормалап ясаган кәләпүше булганга, бу Кырлай малайлары миңа бик гаҗәпләнеп карыйлар иде. Малайлар карап тордылар да таралдылар. Мин бүген аларга катыша алмадым. Өйгә кирип киттем. Өйгә кайтып керсәм, анда бая катык ашаганда күрмәгәнмен икән, ике җиткән кызлар күрдем. Буларның берсе таза гына гәүдәле, кызыл йөзле, күк күзле. Икенчесе арык кына, сары йөзле генә, култыгында агач таяклары бар, аксак бер кыз иде. Әни миңа, менә булар апайларың, берсе Саҗида апайың, берсе Сабира апайың, күреш дигәч, мин әкрен генә барып кулымны суздым. Булар Сәгъди абзыйның кызлары булып, аксагы Саҗида апай икән. Шулай итеп, мин монда яхшы гына тора башладым. Авыл малайлары белән дә таныштым. Сәгъди абзыйның юлда әйткәненчә, чыннан да монда катык сөт күп. Шулай ук бәрәңгегә дә ихтыяҗ юк иде. Мин барып бер аймы күпмедер торгач, урак вакыты җитте. Әти, әни ва ике апай уракка китә башладылар. Мин исә уракка бармый идем. Иптәш малайлар илә авыл буенда йөгрә ва болынлыкларда көн буе ауный идем. Әгәр көндез кайвакыт уен арасында карыным ачса, тиз генә өйгә кайтып, җан тәрәзәдән генә өйгә кирип, әнинең минем өлешкә калдырган бер җамаяк бәрәңгесе илә бер телем икмәген ашый идем. Алар әлбәттә көндезге аштан соң ишекне бикләсәләр дә, минем ашарга кайтасымны белеп, җан тәрәзәне эчтән бикләми китәләр иде. Урак вакытында бөтен халык һәммәсе эшкә китеп, авылда эшкә ярамаган карчыклардан башка һич кеше дә калмаганлыктан, без бакчалардагы яшел суганнар башына бер дә кәҗәдән кимбәлә булмыйдыр идек. Әгәр үй саклаучы карчыклар күрсә, без тиз генә киртәдән сикереп качадыр идек. Карчык мискинәнең ырышып, тешен кысып калудан башка кулыннан бер эш тә килмидер иде. Әгәр уйный торгач тирләсәк, хәзер үзебезнең ындыр артындагы кичкенә генә инешкә төшеп, шуннан әллә ничәшәр сәгать чыкмыйча кыенып, күлмәк ыштаннар илә вак балыклар сүзеп ята идек. Күңелле чаклар. Бер вакыт шулай уйнап йөргәннән соң кич белән өйгә кайтсам, өй эчендә һәммә кешене күңелсез вә кәефсез күрдем. Бу нидән икән дип уйлап торгач, Сабира апайның
идәннән сәкегә кытырган шикелле җигерүен вә кая барып бәрелгәнен дә белмәвен һәм күзләре әллә нинди котышкыч булып акайганын күргәч, аның урактан җенләнеп авырып кайтканын белдем. Ул төнне өйдәгеләр берсе дә йокламый үткәрделәр. Мин генә бик йокым килгәч, тыштагы арбага чыгып йокладым. Сабир апаң вафат булды. Син йоклап ятасың. Тор. Бу билгеле миңа да гади хәбәр түгел. Йокы тәмле булса да сикереп тордым. Шул көнне Сабира апаны җирләделәр. Аны җирләп берничә көн үткәч, әнинең әтигә әйткән бер сүзе колагыма керде. Менә үксез бала асрасаң, авызың бурының кан итәр. Үксез бозау асрасаң, авызың бурының май итәр. Шул инде ул. Мөгаен, шуның шомлыгыннан булды инде бу. Шуннан соң кайчакларда әнинең я кушкан йомышын тыңламасам, я җиренә җиткерми эшләсәм, шул сүзне әйткәли торган иде. Әти белән без бик тату идек. Ул бер дә миңа каты сүз әйтми иде. Мәсәлән, бер вакыт минем Казаннан киеп кайткан күлмәк ыштаннарым, читек кәвешләрем, казакиларым тузгач, әти үзенең мин килмәстән бер ел элек үлгән угылының күк киндер күлмәге белән бишмәтен миңа бирмәкче булды. Мин үз угылымның төс итеп саклаган киемнәрне кешегә бирер хәлем юк. Хатынланма юкка. Үзеңнән тумаган бала дип, әллә аны шур явынга җиртерсеңме? Шулай итеп, урак бетте, көз җитте. Ашлыклар эшен бетергәч, бакчага чыгып, бәрәңге казырга вакыт җитте. Бу бәрәңге казу вакытында миңа урак вакытындагы кеби уйнап йөрергә тугры килмәде. Мине казып чыгарылган бәрәңгеләрне капчыкка тутырырга куштылар. Мин дә үз хезмәтемне яхшы гына эшләдем. Бу вакыт кыш көненең салкын вакытлары булса да, мин ялан аяк идем. Аякларым туңганга, мин аларны балчыкка күмеп утыра идем. Бер вакыт шулай аякны балчыкка күмеп бәрәңге чүпләгән чагымда, теге бәрәңге казучы Аксак Саҗида апай ялгыш минем аякка тимер көрәк белән чапты. Аяк шактый тирән җәрәхәтләнде. Мин урынымнан сикереп торып, бераз читкә барып утырып, йыгладым да, соңра җәрәхәткә балчык сибеп, янә хезмәтемдә дәвам иттем. Ләкин бу юлы аяклар ни кадәр тумсалар да, балчыкка күмәргә курыктым. Моны ни өчен яздың диярләр? Ни өчен языйм? Шул вакытта аягым бик авыртканга вә хәзердә аякта шул җәрәхәтнең изе булганга, тоттым да яздым. Бара торгач, бакча эшләре дә бетте. Бер көнне кич белән әти белән әни иртүк мине абыстайга укырга илтәчәкләрен әйттеләр. Таң атты. Кояш чыкмас борын ук торып чәй эчтек. Чәйне җыештыргач, әни мине кулымнан җитәкләде дә үзебездән 5-6 гына адым булган Фәтхрахман хәзрәт өенә алып барды. Җим, Хә, Дал, Зәл, Ра, Зәйл. Анда барып кердек. Мине укытачак абыстай кулына чыбык тотып утырган. Аның тирә-ягында минем яшымдагы кичкенә кыз балалар күп булганы кеби, шактый җитеп килә торган кызлар да бар иде. Алар арасында, бугдай арасындагы берничә борчаклар кеби, берничә минем шикелле ир балалар да бар иде. Әни иңлек 2 бөтен икмәк илә 1 тиенме 2 тиен акчасын абыстайга тоттыргач, алар да, бөтен шәкертләр дә бик озак дуга кыйлдык. Әни мине тапшырып үзе киткәч, мин кызлар белән бергә әлиф, би, ти, си, җымыкыйны
бер дә тарланмыйча кычкырып укый башладым. Шул рәвешчә әлифби тисине берничә көн такмаклагач, миңа иман шартта тоттырдылар. Бу иман шартының иҗеге белән сүрәсе миңа кыш буена җитте бугай. Мин бу кышта һаман шул кыска гына иман шарт тирәсендә әйләнүдән узалмадым. Фәкать иман шарт бетерүгә өстәмә буларак, бер вакыт абыстай өйдә юк вакытта бәгъзе шаян кызларның кәлимәтен тайибәтен безнең әни бай катын изүе тулы тәнкә борыны тулы дигән сүзләрен ишеттем. Ишетелмәгән сүз вә күрелмәгән нәрсә, һәр берсе гыйлем булганлыктан, табигый мин дә бу сүзне яратып отып алдым. Һәм шуны үземнән надан малайлар каршында тәкрарлап, аларны көлдереп йөрер булдым. Кырлайдагы беренче кышым үтте. Яз җитеп карлар эри башлады. Озакламый кырлар, игенлекләр тәмам кардан ялангач калып, карала башладылар. Менә бер заман сабан туе җитте. Мине сабан туе көнне иртүк уятып, кулыма янчык дәрәҗәсеннән аз гына үткән кичкенә бер капчык тоттырдылар. Мин шул капчыкны тотып, авыл буенча киттем. Авыл халкы тегеләй дә иртә турышан булса да, бүген сабан туе бәйрәме көне булганга, бигрәк тә иртә торганнар вә һәр өйдә, һәр кемдә көләч йөз, тәмле сүз иде. Мин кайсы гына өйгә керсәм дә, минем ятим калган мулла баласы икәнемә игътибарән, миңа башка малайларга биргән кебек конфет, бер-ике прәннек кенә бирмичә, һәр йорт иясе дә буялган күкәй бирәләр иде. Шунлыктан минем капчыгым буялган күкәйләр илә бик тиз тулып, өйгә дә кайтып кердем. Башка малайлар һаман йөреп калдылар шикелле. Әти белән әни дә минем капчыкның булай тиз тулуына гаҗәпләнделәр дә, шатландылар да. Ул көнне чәй эчтемме, юкмы, анысын белмим, капчыкны әнигә бирдем дә, үзем кулыма берничә күкәй тотып, урамга чыгып чаптым. Мин урамга чыкканда кояш күтәрелгән, бөтен авыл нурланган, авыл җегетләре, авыл кызлары ак йокларын мөмкин кадәр шомартып киеп, чабата киндерәләрдә бик тырышып, матурлап, бәйләп, урамга чыкканнар иде. Бер яктан сабан туе башлыгы да кулына бер таяк башына чүпрәк таккан әләм тотып, өй сайын яулык, ситса кеби нәрсә җыеп йөри иде. Без ялан аяклы малайлар исә аның артыннан бер дә калмыйча йөгерә идек. Чүпрәкләр, яулыклар җыелып тәмам булгач, бөтен авыл халкы, хатын-кызы, баласы-чагасы болынлыкка төштеләр. Көрәшләр, узышулар башланды. Болынлыкта йөк белән торган чикләвек, көнбагыш вә кызыл билле ак прәннекләр хисапсыз иде. Булар арасында егетләр тарафыннан кызларга бирелергә иң муафигы әлбәттә кызыл билле ак прәннек иде. Чөнки ул прәннек хакында бер авыл җыруы да бар. Булай: Болынлыкта бөркет килгән, куркытадыр казларны, кызыл билле ак прәннек кызыктыра кызларны. Атлар да чабышты, малайлар да җигереште, яулыклар да алынды. Шулай итеп, сабан туе да бетте. Сез сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның Исемдә калганнар әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Әсәрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укыды. Дәвамын иртәгә, якшәмбе көнне 15:35 тыңлый аласыз. Спектакльнең режиссеры Рамил Хидиятулла,
Мөхәррир Нәсим Акмал. Программа Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе тәкъдим итә. Хәерле көн, Татарстан радиосын тыңлаучы кадерле дусларыбыз. Хәзер без сезне сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның «Исемдә калганнар» әсәре буенча эшләнгән моноспектакльнең икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Спектакльнең беренче өлешендә Нәни Габдулланың Кырлайдагы тормышы тасвир ителеп, без аның Сабан туе алдыннан йорттан йортка кереп бүләк җыйган бер вакытында тукталып калган идек. Шул урыннан дәвам иттерик. Әсәрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укый. Кырлайдагы беренче кышын үтте. Яз җитеп карлар эри башлады. Озакламый кырлар, игенлекләр тәмам кардан ялангач калып, карала башладылар. Менә бер заман Сабан туе җитте. Мине Сабан туе көнне иртүк уятып, кулыма янчык дәрәҗәсеннән аз гына үткән кичкенә бер капчык тоттырдылар. Мин шул капчыкны тотып, авыл буенча киттем. Авыл халкы тегеләй дә иртә турышан булса да, бүген Сабан туе бәйрәме көне булганга, бигрәк тә иртә торганнар вә һәр өйдә, һәр кемдә көләч йөз, тәмле сүз иде. Мин кайсы гына өйгә керсәм дә, минем ятим калган мулла баласы икәнемә игътибарән, миңа башка малайларга биргән кеби конфет, бер-ике прәннек кенә бирмичә, һәр йорт иясе дә буялган күкәй бирәләр иде. Шунлыктан минем капчыгым буялган күкәйләр илә бик тиз тулып, өйгә дә кайтып кердем. Башка малайлар һаман йөреп калдылар шикелле. Әти белән әни дә минем капчыкның булай тиз тулуына гаҗәпләнделәр дә, шатландылар да. Ул көнне чәй эчтемме, юкмы, анысын белмим, капчыкны әнигә бирдем дә, үзем кулыма берничә күкәй тотып, урамга чыгып чаптым. Мин урамга чыкканда кояш күтәрелгән, бөтен авыл нурланган, авыл җегетләре, авыл кызлары агыйкларын мөмкин кадәр шомартып киеп, чабата киндерәләрдә бик тырышып, матурлап, бәйләп, урамга чыкканнар иде. Бер яктан Сабан туе башлыгы да кулына бер таяк башына чүпрәк таккан әләм тотып, үй сайын яулык, ситса кеби нәрсә җыеп йөри иде. Без ялан аяклы малайлар исә аның артыннан бер дә калмыйча йөгерә идек. Чүпрәкләр, яулыклар җыелып тәмам булгач, бөтен авыл халкы, хатын-кызы, баласы-чагасы болынлыкка төштеләр. Көрәшләр, узышулар башланды. Болынлыкта йөк белән торган чикләвек, көнбагыш вә кызыл билле ак прәннекләр хисапсыз иде. Булар арасында егетләр тарафыннан кызларга бирелергә иң муафигы әлбәттә кызыл билле ак прәннек иде. Чөнки ул прәннек хакында бер авыл җыруы да бар. Булай: Болынлыкта бөркет килгән, куркытадыр казларны, кызыл билле ак прәннек кызыктыра кызларны. Атлар да чабышты, малайлар да җигереште, яулыклар да алынды. Шулай итеп, Сабан туе да бетте. Исемдә юк инде. Бу Сабан туе ничә көн булгандыр. Мин бер көнне генә яздым. Бәлки ул 3-4 көн булса да, миңа бер генә көн кебек тоелгандыр. Шуны да әйтергә кирәк. Мин бу җәйне үткән җәй кеби йөгереп, уйнап үткәрә алмадым. Чөнки шушы язга чыгар алдыннан гына Сәгъди абзыйның бер Садретдин исемле ир баласы дөньяга килгәнгә, мин
әни эштә чагында һәр вакыт шул баланы юатып, тирбәтеп утыра идем. Менә тагы урак вакыты да җитте. Үткән җәй бөтен авыл халкы эштә булганда, урам буе шауып йөргән мин бер малайны бу ел Садрыйны тартып йөрергә уракка да алып чыктылар. Шунлыктан бу җәем уйныйсы килгән балалар өчен зур газап булган нәрсә эш белән үтте. Бу бала тугач, әтинең мине сөюе әвәлгечә бөтен калса да, әни миңа эш кушарга кирәк булмаса, сүз дә дәшмәс булды. Менә шулай итеп, мин үз эшемә төшкән аз гына мәхәббәттән дә коры калдым. Җитмәсә тагы теге аксак кызда, үзенем, җанынем дип Садрыйны җүри, мине кәефсезләндерер өчен сөйгән була иде. Көз җитте. Гадәттәге бәрәңге хезмәтемне иткәч, мине бу юлы кызлар белән бергә абыстайга түгел, мәдрәсәгә бирделәр. Мин мәдрәсәдә Һәфтияк иҗеген вә сүрәсен бик тиз белгәч, бәдавам кисек башларга кердем. Үземнең сабагымны тиз белеп, мин күп вакыт тик торырга тугры килгәнгә, миңа өйрәтергә үземнән наданрак балаларны да бирә башладылар. Шул балалар арасында авылыбызның бер бай баласы да булып, ул мине хәлфәсе кебек итеп чәйгә вә эченә борай ярмасы салган бәлеш ашарга чакыргалы иде. Бер яктан мин сабагымны яхшы белсәм, икенче яктан аз булса да йорт хезмәтләренә дә ярый башладым. Мәсәлән, иртә белән менеп морҗа ачу, аннан соң морҗа ябу, мичкә ягар өчен салам көлтәләр бәйләү, сыерны көтүгә чыгару, кич каршы алу кеби эшләр һәммәсе минем кулымнан киләләр иде. Кай вакыт җәй көне әти белән Әтнә базарына бара идек. Ул үзенең хезмәтләре илә базар арасында йөргәндә, мин атны тотып тора идем. Авылымызның мулласы Фәтхрахман хәзрәт, белмим, бер заман әтинең сабакташы я дусты булганмы, нидәндер миңа атны сайын 5 тиен акча бирә иде. Мин бу акчага Әтнә базарында ак күмәч сатып алып, өйгә кайтканда юл буе ашап кайта идем. Әти мәрхүм арбаның артында күмәч ашап утырганда, миңа кисәктән әйләнеп карап, күмәчеңне әниеңә дә калдыр дип куя иде. Мин дә әлбәттә ярар дия торган идем. Ләкин ул күмәч авылга кайтып җиткәнчә вак-вак кына капкаласам да, әнигә кала идеме, юкмы, анысын хәтерләмим. Бу Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным булганга, андагы хатирәләрдә озаграк туктарга тугры килде. Шуның өчен хәзер андагы үзгәреш вә хатирәләрне берничә җөмлә белән генә язам да, Кырлайдан чыгып китәм. Саҗидә апай шахотка белән бик озак авырып, хәтта мунчага фәләнгә барганда аны әти үзенең аркасына күтәреп йөри торгач, ниһаять үлде. Әтине дә кич белән әллә кайсы авылдан кайтып ат туарган чакта кисәктән килгән бер авыру эләктерде. Аның шундук аңсыздан бер аяк аксады. Бу авыру хакында ат җен сукты, йолдыз атты, фәлән кеби төрле хөкемнәр йөрттеләр. Әти бу авыру сәбәпле эштән калмады. Тик бер аягы гына шатанлап йөрүчән булып калды. Бер вакыт көз көне иләдән соң әти белән әни ындырда иде, мин җан тәрәзә төбендә Рисаләи Газизә укып утыра идем. Безнең капкага бер арбалы кеше килеп туктады. Бу кеше атын куеп өйгә керде дә, миңа хитабән әти-әниең кайда диде. Мин ындырда дидем. Бу кеше бар чакырып кайт дигәч, мин тиз генә ындырга җигреп барып, өйгә әллә нинди бер кеше килгән, сезне чакыра дигәч,
Алар хәзер кайтырга булдылар. Бераздан ишектән әти белән әни килеп керделәр. Мусафир белән күрештеләр. Чәй куелды. Бу юлы кунак булса да, чәй янына нидәндер мине дә утырттылар. Вә гадәткә хилаф уларак минем алдыма бер шакмак шикәр дә куйдылар. Әтинең «Ни хезмәт илә килдеңез?» дигән сөаленә каршы Мусафир «Менә бу баланы алырга килдем» диде. Бу сүздән әти бик гаҗәпкә калып, «Ничек ул? Ник син алырга килдең?» дип сорый башлагач, Мусафир бу рәвешчә сүзгә башлады. «Мин Кушлавыч кешесе. Бу бала авылымызның имамының баласы. Без аны ничә еллардан бирле югалтып, кайда икәнлегеннән бихәбәр идек. Менә хәзер таптык, ул сездә икән. Җаек каласында аның атасы белән бер туган апасын алган җизнәсе бар. Менә шул җизнәсе каененесенең булай кара кешеләр кулында йөрүен ишетеп, аны Җаекка үз катына чакырмакчы була. Менә мин быел Җаекта аның кушуы буенча бу баланы эзләргә чыктым. Менә хәзер алып китәм». Мусафирның бу сүзләренә әтинең дә, әнинең дә бик кәефләре китте. Ярар менә, без икмәкнең поты фәләнчә кадәр кыйммәт вакытта аны 3-4 ел ашатып торыйк та, хәзер эшкә ярар вакыты җиткәч, сиңа биреп җибәрик имеш. Юк, булмас. Әгәр ул кардәше булса, ник аны әвәлдә күрмәгән кеби сүзләр илә бик нык тартыштылар. Ара-тирә әни дә «Юк, бездә кешегә бирә торган бала юк» дип куйгалы иде. Мусафир Бәдретдин абзый «Юк, сез не имеешь права кеше баласын тотып торырга. Мин хәзер үрәтник әйтәм. Әле без аны таба алмый йөрсәк, ул сездә икән. Мин сезне подсуд җибәрермен» дип авыл халкын куркытырга җитәрлек иттереп сөйләгәч, бичара әти-әни йомшардылар. Бераздан минем тату тормаган әнием «Атасы, бирик инде, ахры кеше баласы безгә булмас. Аллаһы сакласын, әллә ниләр күрербез» дип үкереп елап та җибәрде. Озакламый, җил басылганнан соң да бераз дулкынланып торган диңгез кеби, актык ва йомшак тартышу белән генә тартышкач, әти дә разый булды. Иске мыскы бишмәтләремне, тишек киез каталарымны кидереп, күп тә үтми мине арбага чыгарып утырттылар. Әти-әни бичаралар һәр икесе йыглаганнары хәлдә мине басу капкасына кадәр озата бардылар. Ахырда әни «Онытма безне, онытма! Безне онытсаң, тәмуг кисәү булырсың» дип ахыр сүзен кычкырды да, без авылдан чыгып киттек. Минем китү мәсәләм бөтенләе ярты сәгать диярлек аз вакытта хәл ителгәнгә, авылдагы иптәшләр вә таныш-белешләр илә күрешә алмадым. Алар белми дә калдылар. Без юлга чыккач күп тә үтми кич булып, караңгы төшә башлады. Юлда Өчиле авылына бабайларга төштек. Анда чәй эчтек. Бу гаиләнең һәммәсе мин күргәндәгечә бергә торалар. Фәкать Саҗида апай гына кияүгә киткән иде. Чәй эчкәч, әллә нинди югары аты, түбән аты, урта аты авылларыны үтеп, төн урталарында үземнең туган авылым Кушлавычка барып кердек. Юлда килә-килә мин арбада шактый ватылган булырга кирәк. Бәдри абзыйның өенә кергәч тә иреп йокладым. Иртә белән торгач, мин үземне бер кара өй эчендә күрдем. Бу өйнең эчендә табак-савыт, кашык, чүмәч, камыт, эшлия кеби нәрсәләр генә булып, җиһаз фәлән кеби нәрсәләр бер дә юк иде. Чәй эчтек. Бәдри абзыйның Гайшә исемле зур гәүдәле, күк күзле, ачык кына йөзле бер хатыны,
Камалетдин исемле 14-15 яшьлек бер угылы ва Кашифа исемле 12 яшьләрендә бер кызы ва Нагыйма исемле бер имчәк баласы бар иде. Шәйдән соң бу өйдән чыгып, аңа каршырак салынган ак өйгә кердек. Бу инде мин кунган кара өйгә охшамый. Стеналары сап-сары нараттан, җиһазлары ва язу өстәлләре авыл кешесе өчен мөкәммәл диярлек иде. Бәдри абзыйның амбарлары тулы ит, ярма, богдай, арышларны күргәч, мин аны бу авылның иң бай кешеләреннән берсе икәненә хөкем иттем. Тагы Камалетдин миңа көз җитү сәбәпле яме киткән булса да, умарта ялар белән тулган шактый зур бакчаларында күрсәтеп йөрде. Мин инде бер кергәч, бу ак өйдән чыкмас булдым ва шунда куна да башладым. Кич белә китаплар актарганда, кулыма Фавақихул Julasa китабы төшеп, шуны укырга тотындым. Актыктагы шигырьләрен бик яратып укыйм ва аңларга тырышам. Мин Кырлайда чакта тик Газиза ва Субатул Газизиннәр генә укыганга, бу китаптагы уят сүзләргә гаҗәпләнәм ва китапта шундый сүзләр дә була микәнни дип үземә суал бирә идем. Кай чакта мин шул Фавақихул Julasa тәэсире илә Гайша абыстайның кир юган җиренә кара өйгә барып, аның белән кычкырыша торган идем. Ул ирләрне мыскыллый иде, мин дә үз нәүбәтемдә хатыннардан көлә идем. Кая барсам да мине мулла баласы дип халык башка малайлардан айырганга, хәтта җыеннарда яшьтәш кызлары белән так каравыл уйнауда миңа гаип булганга, мин үзем дә үземне һәр вакыт мулла баласыча тотарга ва укыган китапларым илә гамәл итәргә тырыша идем. Мәсәлән, бер заман Бәдри абзыйларга килгәч, минем илә күрешергә Сиддык исемле авылымызның шактый мөхтәбәр кешесе килде. Үзе исерек иде. Миңа килеп сәлам бирде. Сәламын кайтармадым. Кулын сузды, кулын алмадым. Сәбәбен сорадылар. Мин шул вакыт бәдавамның исереккә сәлам бирмә, ул бирсә һәм син алма дигән бәйтен ярдымда салдым. Моңар бүтән Бәдри абзый гаиләсе гаҗәпләнүдән башка, минем бу диндарлыгым авылга да җәелде. Бәдри абзый мине өйенә алып кайткач та, үзе бер эш белән Казанга китте. Ул анда бер ай кадәр торган мөддәттә мин дә буш ятмадым. Камалетдин илә бергә авылымызның мәдрәсә шикелле бер нәрсәсенә барып, сабак укыдым. Күп вакыт кунып укырга да туры килә иде. Хәзрәтләре ахыры бек кысып укыта торган ва кешене ирония белән гыйлем итә торган кеше булган булырга кирәк ки, шул аз мөддәт эчендә дә мин аның көн саен әллә ничәшәр баланы эт урынына кыйнаганын күреп калтырап торганым бар. Кайчанда булса бер вакыт бу хәзрәт таягының миңа да эләгү ихтималы мине куркытканга ва таң белән шәкертләр белән бергә куылып иртә намазына бару бик авыр булганга, ичемнән ай Бәдри абзый кайтса, тизрәк җаекка китәр идем дип көтә идем. Бер заман Бәдри абзый кайтты. Миңа яңа бүрек, яңа киез ката, яңа бишмәт алып кайткан. Мин бу яңалыкларны бик зур куанычлар илә кидем дә, үземнең иске киемнәремнән бүркемне бер вакыт кайтып карармын дип очырмага яшереп саклап куйдым. Бу да гаҗәп эшләремнән берсе булды. Шуннан соң кушлавычта берничә көн генә тордык та, Бәдри абзый белән җаекка таба юнәлеп чыгып киттек. Бер тәүлек кадәрле баргач, Казанга килеп кереп, Пишән базары тирәсе булырга кирәк, бер урынга туктадык. Шул вакыт күрдек ки, безгә таба күзләре яшәргән, куллары җәелгән, сакалы агарып бетә язган бер кеше җигреп килә.
Бу минем яныма килгәч тә, әле син теремени? Анаң да әле кичә генә сине төшендә күргән иде. Әйдә, өйгә алып барыйм, чәй эчәрсең, бездә кунарсың дип мине алып китте. Өйгә барып кердем. Анда әни каршы алды. Бишара сагынган икән. Ул да егылады. Минем өчен хәзер чәй куелды. Әти хәршәүнәдән пилмән алып чыкты. Сыйландык. Миннән моңар кадәр ниләр күргәнемне сораштылар. Мин дә онытмаган кадәрне сөйләдем. Бу атанамның мин аерылып торган вакытта әтинең сакалы агаруы ва әввәл яңа бистәдә булып, хәзер иске бистәгә күчүләреннән бүтән үзгәреш күренми иде. Ул кичне шунда кундым. Иртәге чәйне эчкәч, әни мине ләгәнгә утыртып җуындырды. Яхшы кәләпүш һәм кыш көне барачак минем озын сәфәрем өчен кирәкле булган бер тире шалбар кидерде. Ул мине Нумиргә Бәдри абзый янына узатканда, тагы сагынмалык итеп тәсбихлар ва Мәрьям аналар бирмәкче булса да, мин кирәкми, берсе дә кирәкми, мин бай җиргә барам дип, нидәндер кабул итмәдем. Без торган Нумир бик начар да, бик яхшы да түгел, уртача гына бер Нумир иде. Җаектан мине алырга килүче 6-5 Сапи дигән кеше әле Казанга килеп җитмәгән иде. Шул сәбәпле Бәдри абзый белән без 1-2 атна кадәр шул кешене көтеп яттык. Ниһаять безнең көткән 6-5 Сапиебыз килеп, без торган Нумир күршесенә төште. Ул килеп берничә көн торгач, Бәдри абзый мине аның Нумиренә күчерде дә, үзе миңа 6 дәнә 2 тиенлек 12 тиен акча биреп, авылга кайтып китте. Мин Бәдри абзыйдан тагын бер генә көн торуын үтенсәм дә, аннан бер дә аерыласым килмәсә дә, ул мине төрле сүзләр илә юатты да китеп барды. Ул киткәч, мин 6-5 Сапый ва хатыны янында калдым. Бу шәһәрдән килгән кешенең киемнәре ва сөйләшүе миңа ят тоела иде. Мәсәлән, ул сүз арасында мин өлкән кеше дип ычкындырса, мин бу өлкән дигән сүзне һич аңлый алмый идем. 6-5 Сапыйның өстендә якасы ва җиңе камалы төлке тун булганга, өлкән кеше дип әллә шундый тун кигән кешегә әйтәләрме дип тә уйлый идем. Соңыннан җаекка килгәч белдем ки, өлкән олуг дигән сүз икән. Бәдри абзыйдан калган 12 тиенгә тузлы балык, вобылы һәм симәнкә алып ашадым. Берничә көн торгач, җаекка юнәлдек. Мине чыпталы чананың өстен каплап, 6-5 Сапыйның хатыны алдына утырттылар да, һич бер яктан сулыш алырга ирек бирмәделәр. Тик бер-бер авылга чәй эчәргә төшкәч кенә иркенгә чыгаралар иде. Мин ни кадәрле җәяү барсам да, тышта иркендә барам дип ялынсам да, туңарсың, җизнәң туңдырмаска кушты дип мине чыгармыйлар иде. Җизни бу 6-5 Сапыйга Казаннан әллә нинди бер яхшы чана алып кайтырга кушкан икән. Шул чана безнең артка тагылган. Һәм безнең алда бара торган тагы төрле йөкләр төягән җаек кешеләр булганга, без абуз йөрүе илә бардык. Шул сәбәпле ябык чана зинданында 1000 төрле газаплар эчендә тәмам 18 көн булды дигәндә, кичкә таба җаекка барып кердек. Җаекта иң элек Сапый абзыйның өенә төштек. Монда чәй ичик тә җизнәңнәргә кичкә илтербез диделәр. Кичкә таба, икенде акшам арасында Сапый абзыйның җитәгендә җизниләргә киттем. Юлда яшел чапан бөркәнгән бер яшь кенә хатын очрады. 6-5 Сапый, бу апайың, күреш дигәч, моның илә күрештем. Җизниләрнең өе бер 10 сажин гына булыр ераклыкта икән. Капкадан кирип,
Бийек баскычлардан менеп, өйнең икенче катына кирдем. Габдулла Тукай, 1909 ел. Сез сөйекле шагыйрыбыз Габдулла Тукайның «Исемдә калганнар» әсәре буенча эшләнгән моноспектакль тыңладыгыз. Әсәрне Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Илдус Әхмәтҗан укыды. Режиссеры Рамил Хидиятулла, мөхәррир Нәсим Акмал. Программа Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәме белән әзерләнде.